Оқушылар агромастер жетіштіру компаниясы Август Муслим туғаньяк агрофирмаларының эшчәнлеге, биредәге хезмәт хаклары белән танышты. Үтән елларны без бу елдан үзгә буларак балаларны үзебезнең техникумда гына йөртә идек. Үзебезнең техникумны гына күрү инде ул техникумда бөтен әйберне күрсәтеп бетереп булмый. 9 класс укучылары алар күз алларына китермиләр, нәрсә ул авыл хуҗалыгы, нинди оборот монда, нинди көчле техникалар икән, шушларны карап кайткач, аларның мировоззрениелары, уйлаулары, уй-фикерләре төптән үзгәрә. Компания һәм агрофирмалар тәкъдим итүче өстенлекләр укучыларда зур кызыксыну уятты, аеруча югары хезмәт хакы. Хәзер авыл хуҗалыгы предприятиеләре компьютерлаштырылган комбайн тракторлар белән тулылана. Мондый техника белән идарә итү, аларны көйләү һәм төзеклеген тәэмин итү өчен белемле яшьләр кирәк. Мондый яшьләрне әзерләүгә җирлектәге техникум зур өлеш кертә. Экскурсия безнең өчен, оешма өчен бик файдалы дип уйлыйм, потому что безнең инде киләчәк шушы балаларда специалистлар, эшчеләр кирәк була инде киләчәктә барыбер да оешма белән танышу бик кирәктер дип уйлыйм. Потому что алар күрсәтәбез, кызыксындыру чарасы була, балаларга интересно ул, менә яңа техникалар, яңа технологиялар эшләү бик файдалы дип уйлыйм мин. Аларга киләчәктә үзләренең тормыш юлын сойлар өчен инде кайда барырга, авыл хуҗалыгында, туган җирдә калырга һәм или инде шәһәргә китәргә инде. Хуҗалык һәм оешмаларның ихтыяҗларын канәгатьләндерерлек белгечләр әзерләү, аларны җирлектә эшкә урнаштыру мөмкинлеген табу экскурсиядә шушы хакта сөйләшү булды. Мондай экскурсияларның инде минем уйлавымча аның файдасы күптер дип уйлыйм. Чөнки күп балачага кызыксынып карый, кызыксынып сорый, сорауларын бирә объектка йөргәндә. Күбесе авыл хуҗалыгы турында белми дисәк тә була инде. Авыл баласымы ул анда, шәһәр баласымы, ниме аңа карамастан. Укучылар агрофирмаларның техник базалары белән дә танышты. Тракторчы машинист, эретеп ябештыручы авыл хуҗалыгын механикалаштыру өлкәсендәге һөнәрләргә ихтыяҗ һәрвакыт булачак. Техникум директоры Илнар Миргалимов әйтүенчә, студентларның эшкә урнашуларын алар исәпкә алып баралар. Чөнки техникумның максаты белем бирү генә түгел, элекке студентларны үз белгечлекләре буенча эшкә урнаштыруда. Бүген техникумны тәмамлаган егетләрнең күбесе Август Муслим агрофирмасы Агромастер компаниясендә хезмәт куя. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.